Аллах Раббыбыз 14 гасырлык бүтән кешелеккә гаҗәеп һәм кабатланмас мөгъҗиза итеп Коръәни Кәримне иңдергән. Аны өйрәнү һәр мөселманның бурычы. Райондашларыбыз быел да уку күнекмәләрен ныгыту, дөресләү өчен дәресләргә җыелды. Монда инде саат 6-да киләләр, ирләребез дә, хатын-кызлар да башта 1 саат дөрес укуны өйрәнәләр. Яни укыйлар, укытучы аларны төзәтә. Икенчедән инде аннан намаздан соң Kur'an дәресләре була. Kur'anның муҗизалары, Kur'anның тәфсире, Kur'anның инде ничек ул язылган, ничек Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм ингән, һәрберсен шулай өйрәнәләр. Дәресләргә 25ләп ир-ат һәм 200дән артык хатын-кыз йөри. Боек, Шуганка авылларыннан, Бакалыдан гаиләләре белән туганнар җыелып килеп тыңлаучылар да бар. Хатын-кызларыбызга укылышны дөресләргә тәҗрибәле абыстайлар ярдәм итә. Опаларыбыз бик теләп йөриләр, опаларыбыз бик нык канәгать, опаларыбыз шушы безнең остазларыбызга үзләренең сорауларын биреп, үзләреннән килеп чыккан шушындый хата кимчелекләрне төзәтү өстендә бик нык тырышып эшлиләр. Монда безнең дәресләребез әлхәмдүлилләһ бик әйбәт кенә бара. Менә апалар җыелганнар, Коръән укыйлар, кайбер Коръән кагыйдәләрен кабатлап китәбез. Вәгазьләрне тыңлап, рәхәтләнеп, рухи мәгълүмат алып китәләр. Менә мин хәтерлим безнең әти килә торган Мөслим буйлап кайда җомга укыйлар микән дип мәчет. Койсы әбидә дип эзләп йөртә торган. Искә төшенәм, хәзер булса сөенеп туя алмас дип. Барыгызны да чакырам мәчетләргә укырга килегез. Бүтән сорауларыгызга җавап табасыз, җан тынычлыгы табасыз. Инде бүген 4нче көнемә укырга килдем. Kur'an укырга өйрәнәбез әлхәмдүлилләһ. Үзебездәге булган хаталарны төзәтәләр, дөрес итеп Kur'an укырга өйрәнәбез. Бер кемгә дә куркып торырга кирәк түгел. Коръән уку дәресләре 28 гыйнварга кадәр барачак. Җомга көнне Ибраһим хәзрәт Сабиров әлеге дәресләргә йөрүчеләр өчен махсус чакырылган кунак буларак вәгазь укырга килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.